Hayırlı gün muhterem televizyon karşılar. Adnan'ın en kütüp alıngan günü Cumga ertesinde sizin bilen efirden min Nazım Sefer bulurman. Bugün sizden iktibarınızga Şeyyanı Tatarcanı tapşırığının şirattagı tapşırığını takdim etebez. Bugünkü engememiz Rimma hem Bulat Hakimovlar gailesi bilen bulur. Biz bugün Kazanda yaşaşı tağın bir Tatar gailesine konakka kildik. Kimler alar, nerse bilir şögülleneler, bular turunda benim yanışımda oturgan Zeynep tanıştırıp çıkar деп ойлаймын гадеттегі işe. Zeynep, ileri başta өзің біле tanıştırып çık. Benim ismim Zeynep, mene 10 yaş. Мен 116 лицейда оқимын. Анда менің бик яхшы оқытушы, аның исеме Луиза Рафисовна. Ул бик яхшы bizді оқыта. Mine bit, bütün məlumatını verip yüzü turunda. Hazır başkalar bilen tanıştırıp çık, yani? Bu benim singlim Резиде, аңа 6 yaş. Ул Кояшкай сад балалар бакчасында йөри. Аның бик яхшы укытучы. Аның исеме Адиля Галиева. Ne bütün nerse. Tege balalık ailede gaybet bulması degen sümer şimdi ol zaman. En iyi bilen hazır. Bu benim әни. Аның исеме Рима. Мен аны бик яратам. Ул бик яхшы, тәртипле. Aşılanma sine mi? Ләкин ул кырыс була. Nasıl da var iken öyle. Kayda işleyenin, kim bulup işley? Ул университетта укытучы Kutuşu bulup işley mi? булып эшли. Mine bit. Etiğin bilen tanıştır hazır. Бу минем әти, аның исеме Булат. Мин аны да бик яратам. Ул бик яхшы. Şunlar kaydaşlarında. Eti yaxşı bulağa değil şimdi olayı. Ул нефтяник булып эшли. Neftçi mi? Neftçi. Tercümeşi. Devleti bilen deveni. Бу минем дәвани, аның исеме Гүзәл. Ул врач булып эшләгән, ләкин хәзер ул эшләми. Yolda mı? Бу минем дәвати. Ул бик популяр кеше. Tanıganlardır ana iyi. Безнең республикада. Ул КФУда эшли. Şulay yok eti en iyi bilen bir geçkileri mi? Üniversitede okta elbette. Tamine tanışıp çıktığı mı? İş buğun. Başkalardan ayırmalı olarak bugünkü ailenin iş buğunu da şehirde üsken. Şehir bağlılar deyip etemiz. Kazanda til saklauının üzünçelikleri turunda kısaca aytıp gitseniz idi. Çünkü Kazanda üskeş bizden köbüsü indi ya bu tap sileş ya okummen de sileşmi Tatar tilinde. Çünkü biz Kazanda üsttük, Kazanda tuğan bağlılarga ul yarıdır diyen şekilde fikri yaşay. Rahayl Efendi. Мен Қазанда тумадым, ләкин 17 яшьтән Қазанда торам. Туым минем Лениногорский районда, Кіркәлі, Шыгыр, Иске Шыгыр авылы, мен бай кеше, нигә дигәндә, әни Иске Шыгырда туган ие, анда без яшадык, шактый күп. Әти Кіркәлдә. Һәм әйтергә кирәк, менә Казанга килгәнче мин татарча гына сөйләшә идем. Тиз генә урысчага да өйрәнеп беттек. Һәм менә мин әйтәм инде балалар тугач, алар әнисе әйтә инде, папа дип. Мин әйтәм, папа юк. Папка кирәк безгә. Әти кирәк. Аннарсың менә өйгә кайтасың бит инде. Балалар сырыйлар әле бәләкәйләр. Беренче сорау, әти синме? Менә бу бер тәҗрибә дип. Чөнки без тырыштык инде татарча сөйләшергә өйдә. Һәм аннарсың безнең әби белән бабай бар иде бит. Безнең якка кайтканда һәрвакыт әти янына русча гына сөйләшмәдек, татарча гына сөйләштек. Чөнки ул вакытта әле әти авылда торалар, Иске Шыгырда, аннарсың соңрак шул Лениногорскига күчтеләр. Һәм әйтергә кирәк безгә бу татар теле ул беренче яктан
үзебезнең менә кирәклегенне күрсәтә. Нигә дигәндә, менә без әйтик барабыз шактый күп илләргә. Шул ук Казахстанга барсак, Кыргызстанга барсак, Үзбәкстанга һәр вакыт татар Анда тормош кирәкми инде ме? Тәрҗемәче кирәкми. Юк, алар сразу талмаш кирәкми диләр. Ул шунда Татарга тормош кирәкми дигән шуннан калган инде ул, әйме? Ул зур нәрсә, ул безнең байлык дип саныйм мин. Мен bu papka mamka diyor, güzel hanım kaydan kelgen. Kazanda tuğan elbette Kazan kızı iyi. Şu tiyiş deyip mol. Nişe gidip mene aileden nişe Tatar tilini saklav. Ну, татар теле сез әйтмешли и без үзебездә беләбез инде ул гаиләдә ни татырган әйбер саклана торган әйбер ие. Телне гаиләдә генә сакларга була. Чөнки балалар гел үзләренең әти әнисеннән гыйбрәт алалар, күреп үсәләр ие. И шуның өчен безнең әти белән әни идә татарча гына сөйләштеләр. Безгә әбиләр, бабайлар киләләр авылдан. Алар инде урысча белмим дип әйтәләр. Урысча белсәләр дә безне шулай иттереп шулай итеп татарчага гел татарча сөйләр идә безнең сөйләшә торган тел татар теле ие. Без үзебезнең милләтне сакламасак, кем саклый? Әни нигез нәрсә дип әйтәдер менә? Ул вакытта да булгандыр инде менә әйтәсез бит әле теге аерым сүзләр керә дисез. Менә әни нигез нәрсә дип әйтәдер? Әти нигез нәрсә дип әйтәдер? Гаиләдә кушып сөйләшүне яки русчага күчүне күргәннән соң. Ну, алар гел татарча сөйләшегез идә татарча гына сөйләшергә кирәк дип шулай итеп безнең әни бик кырыс кеше ие. Ну, безне бик каты яратса да, бәрбер безгә шундый воспитательный момент булгандыр инде. Безгә гел татарча сөйләшергә кушадыр. Гүзәл әнисе әтисе белән сөйләшсә, һәр вакыт татарча гына. Бүтән кешеләр белән сөйләшә башласа, русчага күчерә. Нигә? Менә бу интуитив дип инде. Менталитет. Шулай сеңдерелгән. Ул зур нәрсә, чөнки әни әтидән килсә, ул дөнья бара дигән сүз. Шул ук тәртип Римма ханым сездә сакланды. Әйтәсез бит әле. Гөлсия апа, әби Гүзәлне идәгел татарча гына сөйләргә индәгән, һәм ул күңеленә кереп калган. Менә ул нәрсә бирелдеме? Әлбәттә, мин әби белән үстем дип әйтеп була. Әби тәрбиясе әлбәттә һәр вакыт татарча гына сөйләштек инде. Һәм инде кичкенәдән ул миңа һәр вакыт үзенең тормышы турында, авылы турында, безнең халкыбызның тарихы турында, мәдәнияте турында сөйләде. Һәм ул аны ничектер менә әкият тисеман сөйләде. Тыңларлык иттереп. Әйе, бөтен буыннар турында сөйләде, әби бабайлар, аларның төрле тормыш хикаяләре турында, тормыш хәлләре. Һәм шундый кызык булды. Шуннан минем татар теленә дә, безнең тарихыбызга да ниндидер кызыксыну уянды. Һәм инде балалар тугач, иншалла дип инде кичкенәдән үк ул миңа ничектер балалар белән татарча сөйләшергә кирәк булыр. Аннан алар үзләренең балалары белән татарча сөйләшер өчен менә шуны кичкенәдән үк сеңдерергә кирәк әлбәттә. Димәк, алга китеп булса да әйтик, шәҗәрә төзү тик тагыннан барлыкка килмәгән инде сезнең, әби ягындагы шәҗәрәне төзү. Ул менә шул тыңлаулардан соң кемнәрнең кем икәнлеген белгәннән соң шуларны кызыксынып бер агачка төзү килеп чыккан. Әйе, ул бик кызык итеп сөйли иде. Ул үзенең әтисеннән башлап, бөтен аның Фазылҗан, Хабиб Рахман, Габдрахман, бөтенесен сөйләп китә. Һәр берсенең үзенең тормыш хикаясе. Кем балаларның балалары кем? Алар бүген кая, әйме? Алар бүген кая, кайчан туган, бөтенесен сөйләп бирә иде. Шул бер вакыт университетта укыганда инде мин әйтәм, әби, сән чагында аны язып куярга кирәк. Һәм ул бит кичкенәдән шулай сөйли иде. Хәзер мин Зәйнәпкә дә аны сөйлим. Эй, Фазылҗанның энеләре кемне сөйләле дип шул калды безнең буыннан буанга. Шулай итеп бөтенесен язып куйдым. Әтисе ягыннан. Аннан соң инде
туганнар белән очрашканда, аларның балалары турында, балаларның балалары турында шулай әзмәзләп яза башладым да, хәзер әзрәк шул формалаша башлады. Ул инде күбрәк без башта әти ягыннан шәҗәрә ясадык. Ул инде күбесенчә әни башта шул бабайдан сорап теркәп барган әйе. Аннарсын безнең Лениногорск шәһәрендә яшәүче бер апа бар иде, Бәрия апа. Аннарсын ул инде үлеп киткәнче менә мин сезгә калдырам. Бөтен ул 5 буын бабайларны язды. Аннарсын инде безгә шулай вазгыять итеп калдыргач, без минем апа белән Лениногорский шәһәрендә яшәүче Энҗи апа белән без инде бөтен калган буыннарны ясый башладык. Менә әтинең буын, безнең буынны, балаларны, хәзер инде оныкчыклар да бүгенге шулай итеп 10 буын шәҗәрә барлыкка килде. Зәйнәп инде үзе язып куя, аның буында булган сеңлесен үзен кулы белән шулай итеп ул бер буыннан икенче буынга күчә инде. Шул илһамланудан килә ул. Әбидән тордым менә үзеңнең тормыш иптәшеңне сайлаганда, чөнки Казанда кайнаганда без һәр кайсыбызда яшьлек белән менә кем булса да булсын, яраткан кешемә чыгам дип, менә минем безнең өммәттән, безнең милләттән дигән нәрсәне әби сеңдердеме? Бик сеңдерде. Ул әле беренчедән татар булырга тиеш, татарча сөйләшергә тиеш һәм бер кайчан да матурлыкка карамай дип әйтәдер ул безгә. Акылга кара. Ир ат акыллы булырга тиеш һәм кул эше Кулы белән эш белергә тиеш. Эше белергә тиеш. Шулай килеп чыкты да мин аны уйлап чыгырмадым. Чөнки Булат ул бик акыллы, миннән 5 тапкыр акыллырак. Мин күбрәк телләр дә белә, тарихны да һәм гуманитар өлкәдә генә түгел, техник яктан да күп нәрсә белә. Булат, менә әлбәттә теге ишен табар дип әйтәләр, име? Тик торган түгел инде һәр вакытта да. Менә бу очракта сине куркытмыйдыр име? Казан кызы азнакайдан килгән җегеткә теге тел буенча гына түгел, гомумән үзенең белеме буенча да, тәрбиясе буенча да дигән әйбер ничек кабул иттең? Ничек таныштыгыз дөресрәге? Танышу без бергә укыдык. Иң беренче университеттан мин 2нче курста, Рим ул 1нче курска кергәне, бер яшькә яшьрәк дигәннән бер елга соңгарак калып. Шунда мин аны шунда күреп алдым инде. Анасын без бергә тышкы икътисад министрлыгында бергә эшләдек. Шунда мин инде эшлидем бер ничә ай. Римаш безнең отделга, безнең бүлеккә специалист булып килеп керде. Шунда мин аңа инде күз салдым дисәң була. Шул бергә эшләгәч барыбер да ул кешене яхшырак беләсең бит инде. Инде чынлап әйткәндә инде күп гаиләләр шул бергә эшләгән, бергә ниндидер бер эрлектә шөгыльләнгән кешеләрдән барлыкка килә. Ул теге хәзер конечно күбрәк интернеттан танышалар. Әмма инде әгәр дә ике кеше бер-берен көн сайын күреп, ниндидер үз сыйфатларын аралашып яши, алар инде ниндидер уртак җирәтә. Шунда мин инде бу кызны ышкындырырга ярамый дип үземә уйлап куйдым. Балаларга килсәк, балалар, чөнки сез үзегез менә бу икенче буын шәһәрдә үскән буынга руслашу, гомумән телдән ираклашу бик җиңел. Андыйлар бездә җитәрлек шәһәребездә яшерен батырын түгел. Менә шул килештә балаларны тәрбияләгәндә нинди авырлыклар тоясыз менә бүген? Зәйнәпләрне. Әлбәттә теге матур исем табу иң беренчедән исемнең аның исеме кирәктер инде. Кичкенәдән үк Зәйнәп Фәрхәдинның җырларын яратып үстем. Шуңа күрә мин әйттем, бу кызның исемен Зәйнәп булса ничек булыр дип инде. Алар башта икенче исем тәкъдим иткәннәр. Ләкин мин әйтәм, менә Зәйнәп Фәрхәдиновны бик яратам, ул безнең Азнакай Сарлы ягыннан бит. Шуңа күрә бәләкәй чакта авылда аның җырларын урамнан җырлап йөридем. Шуңа күрә мин әйтәм, Зәйнәп булсын. Икенче кызның Резидә исемен инде бергә уйлап, сайлап исем куштырдык. Телгә килгәндә, менә без аларның чынлап әйткәндә телләре татарча аштырдык. Телен татарча аштырдык. Алар рус телен белмиләр. Ләкин менә хәзер бөтен җирдә бит инде
медиапространство дейбез инде информационный Урамга чыккач, рус теле. телевизордан яшьтәшләре урамда бөтенсе русча булгачтан рус телен моментально бер мизгелдә электр балалар. Кеше мие ничек ул ничек җиңелрәк юлны эзли. Бөтен әйберне җиңел энергияны саклар өчен һаман да җиңел юллар эзләп йөри. Ничектер сүзләрне кыскарта, шулай да рус теле белән. Шуңа да күрә инде без Шаян ТВ-ны хәзер карыйбыз. Шундагы татарча мультфильмнарны каратырга тырышабыз. Менә Салават күпере журналын яздырып чыгарабыз. Менә кичә генә әле икиятле, бик матур икият укыдык. Шулай да тырышабыз татар телен. Менә үзегез ничә тел беләсез? Мин үзем бөтенесен саң 5 тел дияргә була, ләкин 4 телне Камилә рәвештә беләсезме? Менә шул 4 телне белү, без әле 2 телне белгәндә дә күберченчә шул берсен икенчесенә кушып микс ясап сөйләшәбез, әйме? 4 тел белгәндә 4 күбрәк микс ясаламы, күбрәк кушыламы дип. Юк, кушылмый. Ул кушылмый. Чөнки менә мин инглиз телен беләм, инглиз телен инде кушып сөйләшеп булмый ул рус теленә барыбер. Ул менә фин татарлары инглиз телен кушып татар теленә сөйләшәләр, чөнки менә алар белән сөйләшү тәҗрибәсе бар. Алар университетта укыганда Финляндиядән делегация килгән. Алар инде ул бик мәзәк. Татарча сөйләшә, инде татарча сөйләшкән кешенең русча да сөйләшәчәк кебек тоела. Ләкин алар biz аңламыйбыз, зинһар өчен татарча гына сөйләшә. Алар менә инглиз сүзләрен кыстырып җибәрәләр. Балаларны тәрбияләгәндә әби бабай булышамы? Әби бабайның ни дәрәҗәдә роле зур дип әйтмәкче булам шәһәр шартларында. Әллә әби бабайларда безнең заманчамы хәзер алар үзләренчә, балалар үзләренчәме? Гадәттә бит безнең татарның традицион гаиләсендә, әнә сез әйткәнчә, әби бабай инде ул статусны тәрбияче, русча дип әйтсәк инде, аларга баланып кайтканнар, баланы тапшырганнар, алар әти-әни эшләмәгәнне алар эшләгәннәр. Бу шәһәр шартларында шул бармы? Бар, безгә әни белән әти бик ярдәм итә һәм менә азнакайда яшәп килүче Айсылу әби белән Илгиз бабай алар өчен инде алар бик ярдәм итәләр. Инде бар әлеме? Дәвәти белән дәвәнигә түгелме, Зәйнәп? Антык без әйтергә име. Инде алар да бик булышалар, алар менә тел ягыннан инде алар сөйләшәләр, чөнки алар икесе дә авылда туып үскән кешеләр. Балаларга алар бик күп бирәләр һәм инде ярату инде әлбәттә һәм тел ягыннан һәм Айсылу әби мәсәлән ул пешерергә бик оста, төрле пәрәмәчләр, төрле милли ризык һәм ул менә Зәйнәп белән Резидәгә бик күпне өйрәтте. Резидә, син хәзер нәрсә эшлисең? Мин каймак пешерәм. Менә мин кыймаклы пешерә белмим. Сиңа кем өйрәтте соң кыймак пешерергә? Галия апа. Галия апа, нәрсә кирәк сиңа кыймак пешерер өчен? Окей. Зәйнәп, синең әле тагын бер һөнәрең бар дип әйттеләр. Син конкурсларда катнашасың икән, шигырьләр укыйсың икән. Берәр шигыреңне укып күрсәтәләр безгә дә. Муса Җәлил, дару. Кыз авырды. Тәне ут шикелле. Сулгып тибә йөрәге. Гаҗиз калды доктор авыру кызга. Бер дару да файда бирмәде. Яткан чакта, авыру түшәгендә, авыр төшләр белән саташып, ачылды да ишек юл киемендән. Кайтып керде кызның атасы. Маңгайында батыр яра эзе, һәм билендә походка эше. Еллар буе кызны зарыктырды, шулатаның йөрәк сагышы. Таныш йөзне күреп, кыз елмайды, әти диеп ага үрелде. Шул төндә йөздән тере чыкты, кызу кайтты, тәне сүрелде. Гаҗәпләнмә доктор күреп кызның дару эчмик кинәт сәмгын. Белмәдеңме, җирдә сөю дигән иң куәтле дәва барлыгын. Рәхмәт, менә бит. Субханалла. Рәхмәт.
Менә шулай әти белән әни һәр вакытта да алар дарусыз гына дәвалый торган кешеләр инде әле. Һәм әле дәвади белән дәвати дә шундый дөрийме? Шулай бит. Менә шундый гаилә, матур гаилә, һәркемнең әлбәттә үзенең рецепты бар, яшәү рецепты бар, яшәү ритмы бар, яшәү рәвеше бар. Менә безнең гаиләбез, бүген танышкан гаиләбез шундый. Алга таба шундый матур итеп яшәгез, ихлас күңелдән яшәгез һәм ул милләтнең бер кичкенә генә бер үсешенә бер өлеш кертү булсын. Бу тормышта һәр гаилә үзе белгәнчә, үзе теләгәнчә яшәргә тырыша. Ләкин һәр кайсыбызга да туган телебезне һәм ата-бабадан килгән гореф-гадәтләрне саклау эшендә үз вазифабызны намус кушканча, үкенмәслек итеп үтәргә ясай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.